الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Раббыбыз Аллаһ шушы инде мөбарәк булган җомга сәгатьләребезне мөбарәк итсен. Янә шулай инде бик күркәм һәм инде әһәмиятле айлар дәвам итә. Әйтергә кирәк инде менә бу тормышта янә шулай фарыз гамәлләр бар һәм инде сөннәт гамәлләр бар. Без инде аны бөтенебез аңлыйбыз. Һәм инде Расулебез үз рәхмәте илә безгә инде хакыйкый һәм инде туры юлны күрсәтеп, менә бу дөньяда инде безгә инде Аллага шөкер сөннәт гамәлләрне, янә шулай инде хәдис шәрифләрен һәм инде менә тормышта ничек теге яки бу мәсьәләдә хәл итәргә икәнлеген безгә инде аңлата. Янә шулай инде Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә безгә инде Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләм хакында әйтә, "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Дөреслектә дә Расулыбыз менә шушы дөньяга, шушы галәмгә инде рәхмәт билгесе һәм инде күркәм әһәмиятле мисал буларак Аллаһ субханаһу ва тааля рәхмәте илә килде. Инде Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген аңлап, Һәм инде башкаларга инде дингә чакырып, чыннан да менә без аңлыйбыз һәм бөтенебез беләбез, ла икраһа фид-дин, диндә инде көчләү юк, ләкин инде насыйхат сүзе, шулай ук Аллаһ Тәгаләгә инде якынаю гамәлләр бар, һәм Аллаһ Раббыбыз шушы изге гамәлләр белән Аллаһ та якынаеп, без инде Иншалла Тәгалә әҗер савапларны ала алабыз. Һәм инде җәмәгать фарызга инде бөтенебез аңлыйбыз, фарыз инде ул бурыч безнең, ягъни ул фарыз икәнлеген, тиешле гамәл икәнлеген аңлыйбыз. Һәм инде сөннәт гамәл бар. Сөннәт гамәлгә күп инде мөэмин мөселманнар арасында да битарафлыкны күрсәткән кешеләр дә бик күп. Әйтергә кирәк, бу инде сөннәт гамәл генә, ярар, аны эшләмәсәм дә була. Ләкин инде җәмәгать Расулебез өммәт өчен, без, безне, безләр өчен инде дога кылып, Аллаһ та ялварып сорый иде. Безнең өчен. Һәм инде шушы фарыз булган намазларны биш вакыт намаз да укыйбыз, ягъни Расулебез үзебез өммәт өчен сораган, ягъни өммәт инде ул инде дәвамчылары, без инде шушы намаз укучылар, ураза тотучылар, Аллаһ Тәгаләгә ышанып калган адәм балалары, Аллаһ Тәгалә шушы инде җәмәгать сөннәт гамәлләргә инде игътибарлырак, дикъкать белән карарга кирәк икәнлеген инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, чөнки ла илаһа илляллаһ дигәч, аннары инде без әйтәбез Мухаммадур Расулуллаһ. Шуңа күрә җәмәгать чыннан да Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең илчесе ул Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Һәм инде өммәт өчен тырышкан, һәм инде сөннәт гамәлләргә без инде җәмәгать чыннан да мәхәббәт белән, хис белән инде аңлап, фикерләп шушы сөннәт гамәлләрне эшләп, хәерле гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Чөнки инде кыямәт көнендә дә әгәр дә фарыз гамәлләр җитмәсә адәм баласына, сөннәттән алалар икән. Фәрештәләр сөннәттән алалар. Әгәр дә инде сөннәт гамәле яки юк икән, яки инде бетте икән, янә шулай изге гамәлләрдән һәм янә шөкер сүзләрдән алалар изге гамәлләрне. Шуңа күрә җәмәгать бөтенебезгә фарыз булган һәм инде сөннәт булган һәм инде без кешеләр менә бу тормышта башка кешеләргә һәм инде дөньяга карата Аллаһ Тәгаләнең мәхлукатларга карата, әлбәттә инде, шөкер кылып, рәхмәт әйтеп, менә бу дөньяда яшибез икән, Аллаһ Тәгалә безгә бүгенге көндә бирде икән мөмкинчелек яшәргә, без инде шөкер кылып яшәргә тиешле булабыз. Һәм инде фарыз гамәлләрен үтәп, тыйган гамәлләрдән тыелып, сөннәткә дә, әлбәттә инде, игътибар итәргә кирәк, чөнки Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзен мисалы белән Безгә инде күрсәтә, ничек дөрес итеп тормышны алып барырга, ничек теге яки бу мәсьәләне хәл итергә, чишергә. Шуңа күрә җәмәгать чыннан да Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә ияреп, хәерле гамәл кылырга, анын өммәттән булырга Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп итсен. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәссәми'уд дуа.